Озакка сузылган кыштан соң басуларда трактор гөрелтүсен ишетүү күңелгә ниндидер рәхәтлек бирә. Игенчеләр әле кардан да орынмаган басуларда еллык уңышны кайгыртып эшли башлады. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлардан күренгәнчә, быел районда 13 мең гектарда көзге культуралар игеләчәк. Туганьяк агрофирмасының Тугаш авылы һәм Август Муслим агрофирмасының Кереш Шуран авылы янындагы басуларга аммиак селитрасы һәм аммоний сульфаты сибү эше оешканлык белән бара. Birinci gün bulup basılarda 80 hektarda iş başkardık, toplandırdık. Karış basıvın. Bugün mine görüp durasız devam etemiz. Bugün indi Kubrak maydanda işlerimiz planlaştırgan işlerimiz birden saat 6'da işimiz başlandı. Туганьякта быйыл уҗым культуралары 3719 гектар били. Аның 1450 гектарында көзге бодай, калган мәйданнары арыш. 2020 елга язгы кырышларына старт берилди. Безнең беренчеләрдән булып 14 март көнне Август Муслим агрофирмасы уҗым культураларын тукландыруга кириште. 16 көнне аларга Туганьяк агрофирмасы кушылды. Тоже уҗым культуралары тукландыралар. Безнең бу эшләр 13 мең гектарда эшләү планлаштырыла. Моның өчен җитәрлек күләмдә ашламалар кайткан. Безнең бу көндә район буенча һәр гектарга 40 килограмм тәэсир итүче матдәдә ашлама тупланган. Әле бу эш дәвам итә. Көздән чәчүлекләргә катлаулы ашлама керткәннәр. Бүген УАЗ Патриот базасында Amazon чәчкече белән тукландыру эшләре бара. Ел сайын менә кайтабыз, кайтып җиттек бөтенебездә. Агрегатлар Аллага шөкер, запчастлар белән тәэмин итәләр, кайтып беттеләр. Менә быел Алла берсә яңа агрегатлар да кайтырга тиеш. Алла берсә, чәчү агрегатлары кайта. Amazon чәчкече бер узуда 36 метр киңлеккә ашлама чәчә. Елдагыча басуда дымны күбрәк саклап калуны максат итеп куйган аграрийлар. Бүген көндә район хуҗалыкларына 5000 тоннадан артык ашлама кайткан. Уҗым культуралары 1500, ә күп еллык үләннәр 500 гектар мәйданда тукландырылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.